Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 7 август җомга көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр W-нокта TRT-dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Эс радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм иярчен аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның йолдызлары программасы белән Төркиянең урам ризыклары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан Төркиягә килгән Сүрия тышкы эшләр министры Әсәд Хәсән Шәйбани белән күрешеп сөйләшкәннән соң уртак матбугат очрашуы үткәрде. Фидан булай диде: "Башкарган эшләребез нәтиҗәсендә Сүриянең көннән-көн тотырлык дәүләткә әверелүен һәм илләребез арасындагы хезмәттәшлекнең тирәнәя баруын даими рәвештә күзәтәбез. Бу хәл төбәгебезнең һәм дәүләтләребезнең киләчәге өчен безгә зур өмет бирә." Фидан булай дип дәвам итте: "Сүриядәге уңай үзгәрешләр уртак тырышлыкларыбызның нәтиҗәсе булды. Моннан алды да берничә тапкыр ассызыклап әйткән идек. Төркия белән Сүриянең тынычлыгы һәм тотрыклылыгын бер-берсеннән аерып карап булмый. Безне 900 чакрымнан артык озынлыгындагы чик кенә түгел, ә уртак тарих, уртак мәдәният һәм уртак киләчәк бәйли. Сүрия белән икътисади мөнәсәбәтләребезне дә яңа чорның ихтыяҗларына туры килә торган рәвештә үстерәбез. Дәүләт оешмаларыбыз һәм шәхси тармак Сүрияне яңадан торгызуга, энергетика инфраструктурасын үстерүгә һәм транспорт системасын яңартуга өлеш кертү өчен дә эшли. Региональ проектларда мөһим роль уйнаячак дип уйлыйбыз." Моның конкрет үрнәге буларак Төркия, Сүрия, Иордания һәм Сауд Арабстаны арасында башланган автоюл һәм тимер юллары бәйләнеше инициативасын күрсәтергә була. Соңгы елларда Таиландка мәктәпләрдә булган иң канлы һөҗүмнәрнең берсендә җомга көнне Бангкокның төньягындагы урта мәктәптә ут ачкан яшь укучы бала ким дигәндә 7 кешене үтерде, аннары үзе дә үлде. Ички эшләр министры урынбасары Палапи Сувуншви Нонтабури төбәгендәге Депсерин Нонтабури мәктәбендәге һөҗүмгә ким дигәндә 7 кеше шул исәптән укучылар һәм укытучылар һәлак булуын җиткерде. Шулай вакыйгада 15 кеше дә яраланган. Аларның күбесе турыдан-туры ату нәтиҗәсендә түгел, ә вакыйга урыныннан качарга тырышканда булган. Вәкаләтләр шөбһәленең мәктәп укучыларының берсе булуын ачыклады. Җирле матбугат чаралары һөҗүмченең үлүен хәбәр итсә дә, аның полиция тарафыннан атылганмы яки үз-үзенә кул салганмы дигән каршылыклы мәгълүматлар барлыкка килде. Вәкаләтләр шөбһәленең пистолет куллануын белдерде. Ички эшләр министрлыгы егетнең коралны ничек алуын тикшерә башлады. Бу һөҗүм Таиландта кораллы көч куллану турындагы борчылуларны яңадан кузгаткан соңгы вакыйга. Таиландта хөкүмәтнең корал кануннарын катгыйландыру турындагы вәгъдәләренә карамастан, әйләнештә якынча 10 миллион утлы корал бар. Соңгы елларда илдә берничә зур кораллы һөҗүм күзәтелде. Мәсәлән, 2022 елгы канлы һөҗүмдә Таиландның төньяк көнчыгышындагы балалар бакчасында элеккеге полиция хезмәткәре 36 кешене, шул исәптән 24 баланы үтерде. Фәләстин тоткыннары медиа офисы белдерүенә караганда, Израиль милли иминлек министры Бен Гвир Негев төрмәсенә барган. Шиктән тыш уңшы министр анда фәләстинле тоткыннарның киемнәрен һәм Коръән Кәрим нөсхәләрен тартып алу боерыгы биргән. Шуннан соң төрмәдә фәләстинлеләр укый ала торган мөсхаф санының бик нык кимүе әйтелә. Белдерүдә шулай ук Негев төрмәсендәге тоткыннарның хәле турында мәгълүмат бирелә. Израильнең фәләстинлеләргә азык-төлек һәм гигиена әйберләренә карата чикләүләрне җәза буларак дәвам иттерүе җиткерелә. Фәләстин һәм үзәге Израильдә урнашкан кеше хукуклары оешмалары хисапларына караганда, Израиль төрмәләрендә хатын-кызлар һәм балалар да булган якынча 9500 фәләстинле тоткын бар. Белдерүләргә караганда, тоткыннар ачлык, җәберләү, медицина ярдәменнән мәхрүм ителү кебек бик авыр шартларда исән калу өчен көрәшә. Түркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
12 канал хәбәр итүенчә, Моссад җитәкчесе Роман Гофман Иран хөкүмәтен бәреп төшерү планының уңышсызлыгы яки бер кайчанда гамәлгә ашырылмавы өчен 2 югары күзләү хезмәткәрен эштән алдан. Вазифадан алынган рәсми затлар берничә ай элек кенә билгеләнгән күзләү идарәсе җитәкчесе һәм оешманың Иран бүлеге җитәкчесе булган. План АКШ белән координацияланган рәвештә эшләнгән һәм Иран хөкүмәтенә каршы ил эчендәге керешүләрне көчәйтүгә юнәлтелгән булган. Юнусов 2025 елның октябрендә утны туктату килешүе гамәлгә кергәннән бирле Камалыштагы Газзада ким дигәндә 300 баланың һәлак булуын хәбәр итте, ләкин турыдан-туры Израиль исемен әйтмәде. Юнусовның төбәк директоры Бекбедер булай диде: "Йөзләрчә бала яраланды, аларның күбесенең хәле авыр. Газзадагы балалар әле дә көч куллануның туктавын көтәләр." Фәләстин рәсмиләре мәгълүматларына караганда, Израиль килешү көченә кергәннән бирле Газзада 3795 тапкырдан артык утны туктатуны бозган. 2025 елның 10 октябреннән бирле көн сайын диярлек һөҗүмнәрдә ким дигәндә 1254 фәләстинлене үтергән. Сугут Гарәбстанының көньягындагы Наҗран төбәгенә Йәмәндәге хусилар һөҗүмнәрендә тыныч халыктан 11 кеше яраланган. Бу хакта Йәмәннең халыкара дәрәҗәдә танылган хөкүмәтен яклаучы Сугут Гарәбстаны җитәкчелегендәге коалиция хәбәр итә. Коалиция сушчысы Турки Әл-Малики һөҗүмнәрнең пәнҗешәмбе көнне булуын һәм 7 Сугут Гарәбстаны ватандашының, шул исәптән бер хатын-кыз һәм икенче дәрәҗәдәге пешү алган 4 яшьлек баланың яралануын белдерде. Әл-Малики коалициянең тыныч халыкны яңа һөҗүмнәрдән саклау өчен кисәтү чараларын күрүен дәвам итәчәген җиткерде. АКШ илбашы Дональд Трамп туганнан соң гражданлык алу хукукын тагында чикләүгә юнәлтелгән 2 карарнамәгә кул куйган. Беренчесе туганнан соң автоматик рәвештә гражданлык алу хукукына ярашлы булмаган кешеләрнең кысасын киңәйтә. Икенчесе гүя бала табу туризмын тыя. Трамп шулай ук пәнҗешәмбе көнне туганнан соң гражданлык алу хукукына кагылышлы югары мәхкәмә карарын тәнкыйтьләде. Трамп карарнамәләргә кул куяр алдыннан Овал офисында журналистларга "Без үзгәрешләр кертәбез, чөнки бу бик гаделсез" диде. Нью-Мексико штаты мәхкәмәсе Мета компаниясының балаларының психик сәламәтлегенә зыян китерүе турында карар чыгарды. Компанияга 567 миллион доллар түләргә һәм штаттагы яшь кулланучылар өчен платформасының эшләү ысулын үзгәртергә кушты. Санта-Фе судьясы Брайан Битшайт Нью-Мексико баш прокуроры Рауль Торрес ягында булып, компания штатта җәмәгать тәртибен боза торган хәл тудырган дигән карар чыгарды. Торрес социаль медиа компаниясын үз материалларын яшь кулланучыларны бәйлелеккә дучар итәчәк итеп эшләүдә һәм платформаларында балаларны җинси кыерсытудан сакламауда гаепләгән иде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Türkiye'nin uran rızıkları. Bugün biz sizde qышкы kişiler için alıştırgısız içimlik bilen tanıştırga tiribіз. Bu içimlikning tarixi ғасырлар boyuna borib tutaşı. Bu Oram rızıkları bilen iň jonda, toqlıqlı hem nostalgiya uyata turgan rızıklarning birisi. Ol salqın günlerde işigizni jylatyp jibere. Fermentlangan özlükleri bilen aş qaynatuny yaxşyrta hem energiya bere. Bundan tыш, üstüne darçin hem kızdırılgan nohut sibilgende ol bütünley başka bir tem lezzetke eylene. Oram rızıkları tavşı tizmemizning bugünkü şarılışında biz bu jirning tez templi lakin tiren tomirli temlerin taqdim etamiz. Bugün menüde boza. Boza sözü qoydan kelip çıqqansın. Bu meselede türlü fikirler var. Qoy bir çıgınaklarga göre bu söz Farsa tilindagi buze doğrudan yasalgan içimlik sözünden kelip çıqqan. Başka bir qarashga göre ol aşık tüz ma'nosindagi burungi türki boz sözü bilen beyle. Ol boza tüsü bilen beyle ravishda şoşu tamirdan kelip çıqqan deb sanala. Şolay etib, boza sözüning tarixi Orta Asiya Türki medeniyeti hem Farsi yog'intusi bilen anlatıla.
Бозы тарихына көз салсақ, аның Ғосманны жырындан да бұрынғыраққа, Орта Азия төркилеріне барып тұташқанын көрәбіз. Көшмә жырда тарыдан ясалған бұл ішімлік туйындыру үзенчәлеге һәм тоқлылығы белән айрылып тұрған. Анадолуга көчкән бу гырыф-гадәт Ғосманны жырында үсеш алып, Балканга кадәр җәелә. Истанбул кебек зур шәһәрләрдә исә боза өйләрдән чыгып, урам мәдәниятенең мөһим өлешенә әйләнә. Язма чанакларда боза эзләрен 11-нче гасырда очратабыз. Мәхмүд Кашкариның Диваны лүгәт түрк исемле әсәрендә бозага охшаш ишемлекләр телгә алына. Бу да бозаның ким дигәндә 1000 еллык тарихы булуын күрсәтә. Мәшһүр сәяхәтче Әүлия Чәләби үзенең 17-нче гасырда язылган сәяхәтнамә әсәрендә Истанбулдагы йөзләгән боза кибетләре һәм көчмә боза сатучылары турында аңлады. Көчмә боза сатучылар аркаларына кувшиннар яки җилкәләренә савытлар күтәреп, урамнан урамга йөреп боза сата иделәр. Аларның иң көчле рекламасы тавышлары иде. Боза. Боза нәрсә ул? Һәм ни өчен ул осталык таләп итә? Тары, кукуруз яки будай кайнатыла, сүзелә һәм әшетү өчен калдырыла. Яхшы боза куе консистенцияга бераз әше булырга һәм тигезләнгән тәмгә ия булырга тиеш. Бу баланска ирешү өчен исә тәҗрибә кирәк. Әлбәттә, урамда боза өченең үз юласы бар. Аны калын стаканда бирәләр, өстенә дарчин һәм кыздырылган нохут сибәләр. Салкын кышкы кичтә кулыңда боза стаканын тотып йөрү. Бу сезгә үткәнне дә, хәзергене дә бер үк вакытта туярга мөмкинлек бирә. Боза ул гади ишемлек кенә түгел. Ул Орта Азиядан Госманлы императорлыгына кадәр һәм бүгенге көнгә кадәр барып җиткән мәдәни мирас. Бер йотымда тарих, кыш исе һәм урам тавышы сизелә. Türkiye'nin уран ризыклары. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanıqızda. Türkiye dünyanın yıldızları. Muhtaram tamaşalar, Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач язмасына нигезләнеп әзерләнгән Төрки дөньяның йолдызлары тапшы дизмәбезнең бүгенге чаралышында кайгысыз Абдал, төрек суфичылыгын Мисырга алып килгән Альп Иран көрәшче суфи темасына тукталып узарбыз. Түрек җирләрендә гасырлар буе яңгыраган сулыш, тавыш, мәхәббәт бар. Кайгысыз Абдалның тавышы. Түрек суфичылыгының яткарлык исемнәреннән берсе булган шушы бөек Иран бары тик шагыйрь гына түгел, бер үк вакытта түрек ислам дөньясының күңелендә онытылмас эзләр калдырган түрек суфи. Ул Абдал Мусаның әйтеп баручанлыгында җитешкән.
Türk İslam düşüncesini Türkçe tilge alıngan, көңелләргә зирәклек белән мөрәҗәгать иткән Türk İslam сулышы. Аланияда Алаэддин Гайби исеме белән туган кайгысыз Элмалы билегенең тәхет варисы була. Фақат язмыш аны кылычтан әвәл каләмгә, тәхет урынына исә язуга алып бара. Анатылганнарга күрә, авга чыккан тауда яралаган булан артыннан барып, Абдал Муса йортына килеп җитә. Анда кулы астыннан чыгарган ук белән каршы алган Абдал Мусаның мөгъҗизасыннан гаҗәпләнеп тәэсирләнә. Бу очрашу нидер мәгънәдә аның рухи яңарышы булды. Ул таштан, тәхеттән, билектән баш тарта, үз ихтыяры дәрвиш буларак Абдал Мусага кушыла. Кайгысызның иң билгеле үзенчәлекләренә берсе төрек теленә булган мәхәббәте. Аның шигырьләре халык телендә язылган, төрек милләтенең йөрәгеннән чыккан сүзләр белән Аллаһка таба бара. Бәйләребез әлван гөлен розаның өстенә, аглар гүлер шахым Абдал Мусага шигырь юлларында бары тик мөршидкә, остазга гына түгел, бер үк вакытта бер милләтнең мәдәни хәтеренә булган бәйлелекне, тугрылыкны телгә алды. Әсәрләрендә һәм тирән суфи төшенчәләр, һәм дә төрек милләтенең яшәү шатлыгын, юморын, зәкилеген чагылдырган аңлату бар. Бу шигъри юллар аның тыныч рухын чагылдыра. Бер каз алдым мин кадыдан, муйны да узын торбадан. 40 Абдал канын курудан, 40 көн булды кайнатам кайнамас. Бу куплетларда бары тик юмор гына түгел, бер үк вакытта халык тормышы, аш сулары, дәрвишлек юлындагы авырлыклар һәм сабырлык белән камилләштерелгән күңел тәрбиясенә ишарат итүче символизм да бар. Кайгысыз хакыйкать юлында акыл белән сөюнең бергә булуының зарурлыгын яклый. Суфилыкның асылына урнашкан бу караш кайгысыз Абдалны Юнус Әмрәнең варисы торышына кидерә. Кайгысызның шигырьләрендә бары тик мәхәббәт һәм хикмәт зирәклек кенә түгел, бер үк вакытта төрек милләте яшәгән җирләрнең исе, авазы, хәтта юморы бар. Каплы багалар исемле шигырендә табигатьне сөйләштерә, хайваннарга кеше сыйфатларын биреп, ироник сурәт ясый. Дөя мончага кергән, сыер көтүче булган, буйвол натыр булган, ягъни хатын-кыз мончасында юучы, нәүбәткә килергә тели. Шушы шигъри юлларында күренгән юмор бары тик көлдерү өчен дә түгел, ялган дин әһелләренә, формалистларга һәм тәкәббер булучыларга кисәтү үзенчәлегендәдер. Төрек ислам суфичылыгы эчендә юморны иң яхшы итеп кулланган суфилардан берсе ул кайгысыз. Төрек милләтенең исламлашу барышында мөһим роль уйнаган Хорасан ирәннәренең 14нче гасырдагы якты йолдызы булган кайгысыз Абдал Галәви Бекташы юласында булганы кадәр бөтен төрек ислам юласында да тирән эз калдыра. Абдал Мусаның яшен хуҗасы буларак җитештергән бу зат Мисырга кадәр җәелгән, биредә төзегән үзәк белән зур төрек юласы учагын сала. Йорты бары тик Мисырда гына түгел, Анадолуда һәм Румелиядә Бекташи дәрвишләрнең иң мөһим таяныч урыннарыннан берсенә әйләнә. Кайгысыз Абдалның Мисырдагы үзәге йорты 1444 елда салынган һәм 1957 елга кадәр эшчәнлеген алып бара. Бу үзәктә булучылар арасында Анадолуның 4 ягыннан килгән төрек дәрвишләре була. Аланиядан Юсуф баба, Бирәҗектән Али баба, Бурдурдан Йөрүк Мустафа баба. Бу затлар кайгысыз үзәк йортының бары тик гыйбадәт урынына түгел, төрек берлегенең мәгънәви, рухи мәркәзе булуында күрсәтә. Кайгысызның шигырьләрендә Абдал Мусага хис иткән тирән тугрылык еш телгә алына. Мөгаллимнән аерылган вакытларда дәрвиштең хуҗасына булган сагынуын шигырендә җиткерә. Кайгысызның айру төштем пиремнән, аглар гәдер шахым Абдал Мусага.
Bu şəğri yollar bir tek şəxsi ayrılığına түгел. Bir vaqtda Anadolu'dağı her Türk kişisinin olu zatqa, ruhi yol күрсәтүчесенә, uzanlıqqa bulgan beyliligin anlatı. Kaygısızның sağınığı, milletinin sağışı, мәгалименә bulgan doğruluğu, Türk milletinin uzanlığına, inanуына, мәдәниятенә bulgan doğruluğu. Бүгінгі көндә әсәрләрен оқучылар, шигырьләрен тыңлаучылар кайгысыз апталны бары тик дәрвиш шагыйре буларак та түгел, төрек төренең гыйлем теле һәм мәхәббәт теле иткән укытучы, акыл иясе, әйдәп баручы буларак күзалларга тиеш. Аның теле безне бары тик шигырь генә өйрәтми, төрекчә белән Аллаһ Тәгаләгә ничек барылуын күрсәтә. Аның тормышы бары тик дәрвиш легендасы гына түгел, төрек милли рухының тарихи чагылышы. Кайгысыз аптал Анадolu'ның кучагында үскән төрек баласы буларак, әле дә күңелләребезгә мәхәббәт безнең инануыбыздыр дип өндәшә. Һәм без дә моны яхшы беләбез. Бу милләтнең иманында һәм акыл, һәм сөю мәхәббәт, һәм тел, һәм дә ирфан гыйлем бар. Бактырам таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Доч Ипекның язмасына нигезләнеп әзерләнгән тапшу дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән иман булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. TRT Türkiye avazı dünyanın her uçmağında tәүлек буе сезнең белән. Тапшыруларыбызны тегәлләр алдыннан кайбер хәбәрләр кыскача. Моссад җитәкчесе Иран хөкүмәтен бәреп төшерә алмаган өчен югары дәрәҗәдәге рәсми затларын вазифасыннан алган. Нью-Мексика мәхкәмәсе яшь кулланучыларның психик сәламәтлегенә зыян китергән өчен Метаны $567 миллион түләргә хөкем иткән. Юнусов 2025 елның октябрендә утны туктату килешүе гамәлгә кергәннән бирле Камалыштагы Газзада ким дигәндә 300 баланың халак булуын хәбәр итте. АКШ илбашы Дональд Трамп туганнан соң гражданлык алу хокукын тагын да чикләүгә юнәлтелгән 2 карарнамәгә кул куйган. Булар кайбер хәбәрләр кыскача иде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирда киләсе очрашуга кадәр.